14 декабрь республикабызда башкорт теле көне дип игълан ителде. Башкорт теле ата-бабаларыбыздың иң газиз бүләге, халкыбыздың тәрән акылын, фәһемле тарихын, йолаларын безгә туплап безнең көндәргә тиклем алып килгән. Бұл көн башкорт халкының билдәле мәгърифәтчесе Мифтахиддин Акмулланың туган көнелә. Саф күңелле, гадел укытучы, мәгърифәтчебез үзенең бөтә көчен, бөтә йөрәк йылыһын үз халкына безгә биргән. Ите нәсихәт биргән шигырында шагыйрь безне әдәпле булырга өндәй. Әдәп дигән мөхәббәткә сәбәп дигән. Көфрлек әдәпле тормагандай, әдәпһездә иман тору гаҗәп дигән. Дип язды ул. Әдәп ярты иман дигән борынгылар. Әдәпле кеше матур, бөтә күңелле, ул һәр сак итәгатьле, тыныч итеп һөйләшә. Халык мәкаләләрендә шуны һөйләй. Әдәмде әдәп иткән әдәп диләр. Әдәпкә гадәтләнһәң, әдәм булырһың, яманга гадәтләнһәң, әрәм булырһың. Безнең якташыбыз Башкортстанның халык шагыйре Әнгә Матнабаев да бөтә әсәрләрендә безне әдәпле, гадел булырга, яхшыны ямандан айырырга өйрәтә. Мин бу yerdə матурларга тудым шигырында ла ул безне әдәпле булырга өйрәтә. Мин бу yerdə матурларга тудым, һәм күрергә тудым гүзәллектең күккә үрләвен. Закондан тыш дип ялан итәм ямьһезлектең бөтә төрләрен. Судка бирәм гаделһезлек дигән, буаттардан килгән гадәтте, үтерештең үзен үлтерәм дә, тик калдырам ердә һәйбәтте. Хөрмәтте һәм тынычлыкты ердән падишаһы итеп калдырам. Илдән илгә йөрер визаларга дуслык, туганлык дип яздырам. Кайгыларны кайрып ыргытам да, утка һалам уның ояһын. Кеше бәхет менән йоклаһын да, яңы бәхет менән уянһын. Мин бу yerdə матурларга тудым. Тагартырга тудым, йыен хәшрәттән, шакшынан һәм төдергә уны мәңгелеккә, тик гүзәлдән, ныктан, яхшынан. Безнең хөрмәтле арнаплы шагыйрьләребезнең сүзләрен буындан буындырга кирәк. Безнең яшьләребезне бала сагыннан әдәпкә өйрәтеп, матурлык эшләренә өйрәтеп үстерәйек.